Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Конечно же, здесь нам необходимо новое оборудование, необходимо новый ремонт. Да. Республиканың Мәгариф һәм фән министры әлбәттә Любое заявление для адымнаровских детей, либо для детей, которые в любую другую школу, оно подается одним способом. Адымнар полилингваль мәктәбендә укыйсың килсә, нишләргә? Ол эшләү бик җиңел түгел. Йокламыйча, ашамыйча, төне буе шул салкында. Азнакайда мәдәният хезмәткәрләре көне. Бүген Әлмәт Нурлат трассасының 46-нчы чакрымында үлемгә китергән авария булган. Газель һәм Лада машинасы бәрелеше нәтиҗәсендә җиңел машина йөртүче һәм аның пассажирлары зыян күрә. Урынга ашыгыч ярдәм килә, әмма авыр җәрәхәтләр аркасында автомобиль йөртүче беренче ярдәм күрсәтү вакытында вафат була. Төрле җәрәхәтләр алган пассажирларны хастаханәгә салганнар, дип хәбәр итә Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы. Юлларда сак булыгыз, тизлек режимын саклагыз. Төп темаларга бүген Әлмәткә эшлекле сәфәр белән республикабызның Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин килде. Ведомство җитәкчесе район башлыгы Тимур Нугуманов белән берлектә калабызның урта профессиональ уку йортларында булды. Көллият һәм техникум студентлары һәм хезмәткәрләре белән күрешеп сөйләште. Республикабызның Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллинның Нефтчеләр төбәгенә визиты калабызда һөнәри белем бирүне үстерү белән бәйле. Бу сорау белән танышу Әлмәт политехник техникумының уку корпусы һәм Тулай торагыннан башланды. Шуннан соң кунаклар профессиональ көллиятның остаханәләренә юл тотты. У нас все студенты после 9 класса, и наш колледж базируется непосредственно на профессиях. Экскурсия барышында республикабызның фән һәм мәгариф министры студентлар белән аралашты. Уку йортларындагы белем бирү һәм белем бирүчеләр арасындагы мөгамәләләре хакында сорашты. Питание хорошо организовано? Нормально, да? Как отношения с учителями, с директором? Хороший. Лиана Хасанова беренче курста укый. Ул булачак повар. Туташ сүзләренчә, көллиятта тәҗрибә узу, үз эшенең остасы булу белгечләр үстерү өчен барлык шартларда тудырылган. Практика в любом случае больше способствует тому, чтобы мы обучали своему делу. И по мере того, как мы учимся готовить, нам в любом случае нужно проверять свои навыки на деле уже. Поэтому да. И это очень хорошо, что есть такие условия. Лиана киләчәктә үз ресторанын ачарга хыяллана. Уку йортында тудырылган шартлар, алган белемнәр максатка ирешергә хыялны чынга ашырга мөмкинлек бирә ди. Хочу работать по профессии, я хочу открыть свой ресторан, хочу работать там, поваром, шеф-поваром. Вот, я хочу открыть ресторан грузинской кухни и быть успешной в этом. Министр белән очрашу барышында профессиональ көллият директоры остаханәләрдәге шартларны яхшырту, аны заманча итү идеяләре белән уртаклашты. Кызыксындырган сорауларын бирде. Согласно новым федеральным государственным образовательным стандартам, необходима сдача демонстрационных экзаменов, то есть ребята уже показывают. Яңа кагыйдәләр буенча күргәзмә имтиханнар тапшыру кирәк. Дипломнар алганда ук студентларыбыз күнекмәләрен күрсәтә. Нәрсәгә өйрәнгәнне дә күрсәтә алганга, актуаль сорауларын да бирә алганга без бик шат. Когда мы можем и показать, чему мы учим наших детей, и сказать о тех вопросах, которые сейчас на данный момент являются самыми актуальными. Конечно же, здесь нам необходимо новое оборудование, необходимо новый ремонт. Да. Аннан соң чират медицина көллиятенә һәм сәүдә-икътисад техникумына да җитте. Биредә шулай ук студентлар һәм педагоглар белән аралашу булды. Алар министрга үз гозерләрен җиткерде. Барлык үтенечләр дә игътибарга алынды һәм киләчәктә тормышка ашырылачак дип белдерде Илсур Хадиуллин. Быел Әлмәттә 3000-гә якын бала беренче сыйныфка китәчәк. Каләм тотып кулларга хәрефләрне тизәргә өйрәтү өчен 1 апрельдән әти-әниләр гаризалар калдыра башлады. Аларны дәүләт хезмәтләре порталы яки ИСИА ашада урынга килеп тә язарга була. Мәктәпкә кабул итү кампаниясе ил күләмендә 1 апрельдә башланды һәм аның беренче этабы 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Бу өлештә гаризаларны мәктәп урнашкан районга беркетелгән территориядә яшәүче балалар тапшыра. Әлмәттә дә бу эш гөрләп бара. Быел 1 сыйныфка 3000 әлмәтле барыр дип көтелә. Беренче көнне үк 2500 гариза кабул ителгән дә инде. Гаризалар саны буенча инде бүген үк 2нче лицей һәм 25нче мәктәпкә килергә теләүчеләр бик күп дип белгечләр. Район мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская сүзләренчә, быел ИСИА аша документлар кабул итү беренче тапкыр тапшырыла. Шуңадырмы әти-әниләр урынга барып гариза тапшыруны иң отышлы дип саный. Любое заявление для адымнаровских детей, либо для детей, которые в любую другую школу, оно подается одним способом. Кайсы мәктәпкә дә гаризалар бер төрле ысул белән бирелә. Гариза биргән очракта хата була икән, аны төзәтер өчен мөмкинлек булсынга әти-әни берничә тапкыр кабат гариза бирү хокукына ия. Подать еще раз.
То есть добавить, может быть, какой-то документ не загрузился или не догрузился, или загружен неверный документ, школа отклоняет, и родитель имеет право повторно подать заявление несколько раз, пожалуйста. Birinchi sınıfqa qabul etу үшін тапшырылатырған ғаризалар сентябрь ayında birinchi тапқыр ишекләрен ачачак. 27-нче Адымнар полилингваль мәктәбендә укырга теләүчеләргә дә кагыла. Юридик зат әле булдырылмау сәбәпле бүген ғаризаларны алдан кабул итү уздырыла. Мессенджерлар аша әтиәниләргә сылтамалар юлланган. 1 апрельдән башлап шулар буенча узып, алар баласын кайсы сыйныфка бирергә теләгәнен күрсәтеп, үзләре турында мәгълүмат калдыра ала. В этой ссылке родители указывают свои контактные данные, место прописки, место фактического проживания и... Сылтама буенча әтиәниләр үзләре турында мәгълүмат калдыра. Бу алдан гариза бирү булып тора. Барысының санын чыгаргач, мәгълүматларны эшкәрткәч, әтиәниләргә шалтырата башларбыз һәм рәсми рәвештә документларын кабул итәрбез. Родителей приглашать для официального приема документов. Адымнарда уку өчен 1-8 сыйныфка кабул итү оештырылган. 9-11-гә укучылар җыелмый, чөнки әлегә мәктәп әле лицензия алмаган, димәк белем турында документ та бирә алмый. Өлкән сыйныфларга кабул итмәү сәбәпле 1224 уку урынына исәпләнгән Адымнар полилингваль мәктәбенә быел 600-га якын бала гына керер дип көтелә. Кечкенәдән безне авыр тормыш ситуациясенә юлыккан кешеләргә ярдәм итәргә өйрәтәләр. Һөнәри көллият студентлары да бу фикерне хуплый. Хатын-кызлар советы оештырган акция кысаларында алар Украинадагы махсус операциядә катнашучы хәрбиләргә беренче чиратта кирәк булган әйберләрне җыйдылар. Җыелган азык-төлек продуктлары һәм башка әйберләр башта бүлү пунктына җибәреләчәк, аннан аларны хезмәткәрләргә җибәрәләр. Студентлар безне һәр кайсыбыз үз өлешен кертергә тиеш дип саный. Шуңа күрә бер зур һәм татлы командага әйләнеп 1-2 көн эчендә бөтен кирәкле әйберне җыя. Биредә барлыгы 10 тартма, 3 пакет азык-төлек һәм әйберләр тутырыла. Конечно же, хотелось сказать материнское спасибо всем матерям, родителям, студентам. Әлбәттә, бу акциядә актив катнашкан барлык ата-аналарга, студентларга рәхмәт әйтәсем килә. Безнең егетләр Украинаны фашизмнан азат итеп, өйләренә тиз арада кайтыр дип ышанабыз. Освободив Украину от фашизма, который сейчас там есть. Азнакай районы мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен зурлап билгеләп уздылар. Аларны котларга республиканың төрле өлкәләреннән кунаклар да җыелган иде. Азнакай мәдәният йортыннан махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина репортажы. Мәдәният хезмәткәрләре көнне-төнне ялны белми торган хезмәт ияләре. Аларны бәйрәм белән тәбрикләп чараны район башлыгы Марсель Шайдуллин ачты. Көн сайын 5-6 чара, көн сайын. Менә сез һәр вакыт шуны матур итеп үткәрәсез. Халыкка шундый матур бәйрәм ясыйбыз һәр вакыт. Матур кәеф белән, шулай елмаеп, халыкның кәефен күтәрәбез бергәләп. Рәхмәт сезгә. Мәдәният идарәсендә япь-яшь талант ияләре белән бергә бу өлкәдә күп еллар хезмәт куючы тәҗрибәле остазлар да эшли. Аларның хезмәтен зурлап дипломнар, мактау кәгазьләре, дәрәҗәле бүләкләр тапшырылды. Почетной грамотой главы Азнакаевского муниципального района награждаются Николаева Гюзель Фатовна, директор муниципального бюджетного учреждения «Культурный центр» Азнакаевского муниципального района. Узган ел район мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан 11 меңнән артык чара үткәрелгән. Рейтинг буенча Азнакай районы республикада 5-нче урында тора. Ул эшләү бик җиңел түгел. Йокламыйча, ашамыйча, төне буе шул салкында, кызуда, карда, яңгырда басып торып, шулай шушы бәйрәмнәрне, чараларны оештырырга кирәк. Ул зур профессиональ хезмәт. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләребезгә. Алла рәхмәтебезне җиткерәбез, уңышлар телибез. Тагын да матур итеп үзебезнең халкыбызны шулай шатландырырга язсын. Рәхмәт. Азнакай мәдәният хезмәткәрләрен бәйрәм белән котларга Ютазы районының Урыссу мәдәният йорты иҗат коллективы да килгән иде. Алар иң матур җырларын, биюләрен бүләк иттеләр. Кешеләргә шатлык, рухи байлык өләшүчеләргә багышланган тантана күңелле мизгелләргә, җыр, биюгә бай булды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 8 апрельдә 17 сәгать 45 минутта Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы агымдагы елда гамәлдә булган яшь гаиләләргә, яшь белгечләргә ташламалы торак сатып алуда дәүләт ярдәме чаралары һәм программалары турында яшьләргә хәбәр итү максатыннан YouTube каналында турдан-туры трансляция белән турдан-туры эфир уздыра. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Ул 2000 тираж белән чыга.
бик тиз сатылып бетә. Татмедиа китаплары татар әдәбиятын популярлаштыра. Они повышают свой уровень бойцов качеств, для себя видят что-то новенькое и, естественно, берут на заметку. Калабыз студентлары кикбоксинг буенча мастер-класста катнаша. Шахматы – это тоже прекрасное увлечение. Ознакайда шахмат турниры үтте. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Мәдәният ул халыкларның рухи мирасы. Бу өлкәдә меңләгән кеше максатчан хезмәт куя. Җырчылар, музыкантлар, артистлар, ут һәм бию куючылар, сәхнә бизәлеше өчен җавап бирүчеләрдән тыш мәдәни фронтны әйдәп баручы әдәбиятчылар. Соңгыларның хезмәт җимеше буыннан-буынга сакланып калган һәм калачак олы байлыгыбыз. Әдәбият яши икән, халык та яши дигән сүз. Татарның әдәбияты шөкер, телтеш тидерлек түгел. Республикабызда яңа әсәрләр иҗат ителә, иң мөһиме аларны укучылар бар. Калабыз театрында узган очрашуда татар язучыларының әсәрләренә ихтыяҗ барлыгын күрсәтә торган тагын бер дәлил. Әлеге очрашуны Әлмәт таңнары газетасы редакциясе Татарстан язучылары берлегенең Әлмәт бүлеге белән бергә оештырды. Аның максаты Әлмәт илләрне Казан утлары журналы сериясеннән чыгарылып килә торган кесе форматындагы татарча китаплар белән таныштыру. 20 еллар элек Самарга барга туры килде дә, вакыт калды. Мәйтәм безнең авыл Самар бөлмәсенә караган бер нәрсә юк микән дип, үзә китапханәгә баргачтан, аларга көтегез дитләр дә тиз генә чыгардылар, шундый мәгълүмат бирделәр. Сакланып калган ул вакытта интернет та юк, бер нәрсә дә юк, компьютерга да китмәгән база дигәндәй, бу бер дәлил кәгазь форматтагы китапның материалының ничек тә булса яши сакланып кала. Татмедиа акционерлык җәмгыяте тарафыннан башлап җибәрелгән бу эш халыкта татар әдәбиятын популярлаштыру, үзең белән теләсә кайчан, теләсә кайда укый алырдай кисәгә сыярлык татар китапларын булдыру. Әлбәттә, бу бик уңайлы. Нәрсәсе белән хәзер телефоннан да арында кеше китап укыйсы, тотып укыла торган китап тансыклады. Шуңа күрә инде бүгенге көндә Татмедиа шушындай 10 китап чыгарды, ул нигездә 100 биттән артмый торган. Бу сериядәге беренче китап Нәбирә Гыймаддинованың «Уйламаган көнем юк» повесте булды. Моннан тыш Зиннур Хөснүярның «Зөләйха кыйссасы», Фирдәүс Хуҗиның «Суслангер», Фәрит Имамовның «Мәхәббәт талисманы», Марат Кабировның «Киллер», Зөлфәт Хәкимнең «Ятимгә дә яз килә» һәм башка китаплары басылып чыкты. Әлеге китапларны һәр филиалга, Татмедиа үзенең филиалына 10-15 китап итеп кенә бирә безгә. Әлбәттә инде сатылса, укучысы табылса, ул бик әйбәт. Ләкин бүгенге көндә әле, менә 3нче көн чалда булганда әйттеләр, ул 2000 тираж белән чыга, бик тиз сатылып бетә. Очрашуда төбәгебез язучылары һәм китап сөючеләр катнашты. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына 29 марттан 3 апрельгә кадәр Казанда бокс буенча республика беренчелеге узды. Анда республикабызның 2008-2009 елгы 200 иң көчле спортчысы катнашты. Әлмәтлеләр әлеге беренчелектән 8 медаль белән кайтты. Шамил Газимагомедов, Илназ Юсупов, Егор Будошников җиңүчеләр. Кирилл Кучеров көмеш призер булды. Мактаулы 3нче урында Рамазан Салахов, Риналь Шайдуллин, Глеб Логинов һәм Илья Винокуров. Финалистлар Татарстан Республикасы җыелма команда составына керде һәм Иделбуй федераль округы беренчелегендә республикабыз данын яклаячаклар. Спорт кешене көчле һәм максатчан итә. Спортта чыныкканнар беренче чиратта дисциплина белән дус була, ә бу тормышның бөтен өлкәләрендә дә уңышка китерә торган төшенчә. Калабызның физкультура көллиятендә кикбоксинг буенча мастер-класста бу хакта айрата ассызыкладылар. Аны атказанган спорт мастеры, Россиянең атказанган тренеры Алмаз Гыйсмиев үткәрде. Кызыклы алымнар кикбоксингга гына хас булган спорт нечкәлекләре. Әлмәт физкультура көллиятенә җыелган 43 спортчыга алар мөгаен таныштыр. Шулай да һәр останың үз холкы булган кебек, һәркем очрашуда үзенә яңалык алырга тели. Ринат Минхаҗевның да башка спортчыларныкы кебек максатлары зурдан. Аны ил чемпионатында зур киләм көтә. Я являюсь кандидатом в мастера спорта по смешанным боевым единоборствам. Готовлюсь к первенству и чемпионату России.
который пройдет в городе Анапа. Ринат Минхаҗевның яраткан спорт төре катнаш көрәш, ягъни мәсәлән кикбоксинг. Ул берничә көнчыгыш көрәш төрләрен берләштерә: карате, ушу, тэквондо, тай һәм инглиз боксы. Ләкин бу спортта оста булу өчен иң башта тәнне ныгыта торган барысына да билгеле күнегүләрне эшләргә кирәк. Әлбәттә, инде моны даими башкару зарур. Шул вакытта гына тизлекне һәм чыдамлыкны үстерергә була. Там можешь ногами ударять, руками ударять. Хочешь, можешь бороться. Можешь локтями, коленями. Очень большое разнообразие в этом виде спорта. Атказанган спорт мастера Россиянең атказанган тренеры Алмаз Гыйсмиев кайчандыр үзе дә шул егетләр кебек үк башлаган. Һөнәри юлы да Әлмәтнең физкультура коллективыннан башланган. Они повышают свой уровень бойцов качеств, для себя видят что-то новенькое и, естественно, берут на заметку. Потому что в бою не то сильно ловкий, а кто хитрый, у кого больше тактики. А тактика зависит от технических действий. Атказанган спорт мастеры үзе белгәннәрне егетләргә сөйләп тә, эшләп тә күрсәтте. Иң мөһиме ялкауланмаска һәм тренировкаларны калдырмаска ди ул. Шул чакта гына уңыш спортчы яклы булачак. Почему поехал сюда учиться? Рәдифә Нугманова, Милена Валиева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләре өчен бүгенге эш көне башкача башланды. Алар иртәнге 8дә үк яшьләр үзәге каршына җыелып, иртәнге зарядка ясады. Сәламәтлек көне кысаларында узган чара күңелле музыкага ияреп физик күнегүләр ясау, кәефне күтәрә һәм тагын бер кат сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән әйтемне раслый. Бу тәҗрибә озакламый калабызда кабат башланачак яшел фитнес проектына күпер булып тора. Ознакайда район башлыгы кубогына шахмат буенча ачык турнир үтте. Ярышта Татарстан һәм Башкортстан республикаларының җыелма командалары катнашты. Шәһәрнең балалар иҗаты үзәгендә оештырылган турнир турында Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина белә. Шах һәм мат. Бүгенге ярышларда 8 районнан килгән уенчылар көч сынашачак. Кунакчыл Азнакай җирлегендә мондый турнир инде 2нче тапкыр уздырыла. Ярышка Минзәлә, Мөслим, Әлмәт, Баулы, Урыссу, Бөгелмә, Актаныш һәм Азнакайдан барысы 49 шахматчы җыелды. 1нче класстан уйный башладым. Уйнаган идем Баулыда, Азнакайда һәм Чаллыда. Чаллыда bir тапкыр 3нче урын алдым. Я начала играть в шахмат. Шахмат түгәрәгенә мин инде 2нче класстан бирле йөрим. 2нче, 3нче урыннарны алганым бар. Тренерым Илмир Гыйззатуллин. Шахмат культурасы ул реаль кичерешләргә бай булган катлаулылык дөньясы. Шул ук вакытта шахмат ул характер тәрбияли торган спорт төре булып та тора. Ярышка килүчеләрне сәламләп район башлыгы урынбасары Роза Галиева иң изге теләкләрен җиткерде, уенчыларга уңышлар теләде. Шахматы – это тоже прекрасное увлечение. Научиться играть в эту игру нужно всем. Азнакай районында шахмат үсешенә аеруча зур игътибар бирелә. Барлык мәктәпләрдә дә шахмат зоналары булдырылып, бүгенге көндә мондый эш балалар бакчаларында алып барыла. Бүгенге ярышларда Азнакайдан 4 төркем катнаша. Еш кына барабыз Баулы районына, ярышларда Актаныш районына. Мәйтергә кирәк, бу районнар, бигрәк тә инде Баулы һәм Актаныш районнары, алар традицион иң көчле республикадагы районнар. Шуңа күрә без аларны әлегә җиңә алмыйбыз, ләкин киләчәктә бәлки без дә чемпион булырбыз дип өметләнәбез. Бәйрәм бик матур оештырылган, бик яхшы урында, җиһазлануы бик әйбәт, шахмат сәгатьләре, шахматлар яңа бар. Яшь үзенчәлекләре исәпкә алынып, уеннар 2 залда үткәрелде. Малайлар һәм кызлар аерым зонада чыгыш ясады. Һәр уенга 6 минут 5 секунд вакыт бирелде. У нас очень много сильных шахматных центров. Безнең республикада көчле шахмат үзәкләре бар. Азнакайда киләчәктә шундый үзәкләрнең берсенә үрелер дип ышанам. Биредә оештыру югары дәрәҗәдә. Республикада бик күп турнирлар оештырылып килә. Шундый турнирларның берсе кичә Чаллы шәһәрендә булып узды. Республикада 7 шәһәр үзәкләре төрле турнирлар уздыралар. Балалар төрле шәһәрләргә йөреп тәҗрибә туплыйлар. Турнирларда җиңгән шахматчылар халыкара ярышларда катнаша. Балаларыбызны өйрәтергә, ул инде чынлап та башны эшләтә торган шундый спорт төре, спорт зоналар, шундый шахмат зоналар булдырырга, шундый төрле турнирлар үткәрергә кирәк. Ел дәврендә безнең үзебезнең педагогларыбыз да бар, тренерларыбыз да бар. Шуңа күрә инде бу авыл спартакиадасында бит инде безнең бик күп шушы төр буенча шөгыльләнүчеләр. Шуңа күрә инде барысын да котлыйбыз, тәбрик итәбез. Аларга бик зур рәхмәт килгән командаларга. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсән, монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнми булыйк.